Сәлем ялкынлар. Күптән түгел мәктәп балаларына беренче кыңгырау яңгырады. Озакка сузылган дистанцион укудан соң мәктәпләрдә янәдән гадәти уку процессы башланды. Бу күренешкә әти-әниләр, укытучылар һәм әлбәттә инде укучылар ничек карый икән? Әйдәгез әле аларның фикерләрен белик. Киттек. Күптән түгел без дистанцион уку рәвешеннән гадәти уку рәвешенә күчте һәм менә сиңа күбрәк нинди уку форматы ошады һәм ни өчен? Миңа күбрәк ошады мәктәпкә йөреп укырга, чөнки дистанцион форматта миңа күп фәннәр аңлашылмады. Дистанцион укуның айлы яклары күп йокларга була иде, бер кая чыгып йөрүсе түгел иде, ил киемендә йөреп була иде. Но барыбер миңа күбрәк мәктәп ни ясак. Юк, Ни өчен? Миңа күрәчә ул җайсызрак буларга, чөнки барыбер укытучы чынлыкта укытса, аңлатырга барыбер балага җайлырак булачак, аны аңларга мөмкин. Әйе, чөнки минем монда бик күп дусларым бар, укытучылар да миңа бик якын инде хәзер. И монда мин бик күп гомеремне үткәрәм. Миңа күбрәк дистанцион уку ошады, чөнки син идея укыйсың и идея рәхәтрәк. Уңайлырак. Да. Минуслар булды, потому что син үзең дусларны күрмисең, урамга чыгып булмый, килешәм, потому что монда син беренче класстан бирле укыган укытучыларың белән аралашасың, и алар сиңа якын булып беттеләр. Миңа мәктәптә уку форматы күбрәк ошый, чөнки монда син кешеләр белән, үзеңнең классташларың белән аралашасың. Дистанцион форматта олай аралашып булмый. Уңайлы яклардан юклап була инде, һәм дәресеңне хәзерләп өлгермәсәң, дәрес алдыннан тиз генә эшләп буладыр. Монда инде иртә торып, иртә киләсең. Килешәм, чөнки без мәктәптә вакытны күбрәк үткәрәбез. Юк. Ни өчен? Кыен булыр иде, темаларны яхшылап аңламас идек. Әлбәттә миңа үзебезнең гадәти уку форматы ошый. Ни өчен? Чөнки дип әйтсәм, иң беренче мин балаларны бик яратам. Укучыларым белән күзгә-күз очрашып, һәр көнне белем бирүем миңа бик ошый. Уңайлы ягы дип мин беренчектә әйтә алмыйм, мисалда китерә алмыйм аңа. Тискәре яклары бик күп санап китсәң. Балаларның белеме өчен әлбәттә безнең гадәти укуыбызга җитми инде. Беренче сентябрьне бик көтеп алдым, чөнки укучыларны бик сагындым. Үзебез онлайн рәвештә шөгыльләнгән вакытта да без ничек күрешергә белмичә бик хыялланыша идек. Шуңа күрә инде сентябрьне көтеп алып, укучыларым да әлбәттә мине күрүгә бик шат булдылар. Мин бигрәк тә. Рәхмәт. Әлбәттә гадәти формат. Ни өчен? Чөнки бу дистанцион уку вакытында без традицион форматның кадерен аңладык һәм бер нәрсәдә аны алмаштырмаганын аңладык. Уңайлы яклары күбрәк укучылар өчен булгандыр, мөгаен. Безгә килгәндә, укытучыларга килгәндә, мин аның уңай яклары бик күрмәдем. Бары тик тискәре якларын гына күрдем, укытучы буларак. Һәм тискәре якларының берсе ул укучылар белән элемтә булмау. Турыдан-туры элемтә. Чөнки дистанцион уку вакытында син укучыларыңны кайвакыт күрмисең, аларның карашларын карап бетереп булмый, экранга гына карап утырасың. Дәрес вакытындагы аралашу җитмәде. Беренче вакытта әлбәттә, ләкин каникул вакыты беткәч, укулар башлангач, һәрвакыттагыча мәктәп шау-шуы кирәк була башлады. Һәм әлбәттә укучыларыбызны бик сагындык. Безгә бу шау-шу бик җитмәде. Без хәтта ял көнендә чыгып эшләргә риза идек. Мәктәп укуы күбрәк ошый, дистанционга караганда. Ни өчен менә?
Бала укытучы белән все-таки һәрбер ата-анада педагогик образованиесе вот бирә алмый, аңлата алмый бөтен фәннәрне. Ну, старались уж, учились, но плюсы ауыр булды, да, все равно все-таки. Ну, тырыштык инде үзебезчә. Ну, укытучыларга рәхмәт, алар булыштылар. Вот һәрбер булган сорауга алар, ну, җавап бирделәр. Әлбәттә, балалар мәктәпкә йөргәндә уңайлырак, алар дуслары белән очрашалар, укытучы белән күзгә күз карашып сөйләшәләр. Булай укулары миңа күбрәк уңайлы яклары күп булды инде. Шулай ук онлайн чыкканда барысы да күрештеләр, сөйләштеләр. Тискәре ягы шул интернет начар тоткан вакытлар булды. Дуслар, менә шундый фикерләребез ишеттек һәм күбесенә колак салсак, без күбебез тере аралашуга мохтаҗ икән һәм укытучыны бер генә дә компьютер минемчә алыштыра алмый. Ә сезгә нинди уку форматы күбрәк ошый? Фикерләрегезне комментариядә көтеп калабыз. Пока.